Анкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 10 май шимбә көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче шереге программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Hindistanның Пакистандагы 3 һава базасына ракета һөҗүме оештырганнан соң Пакистанда Bunyan-10 Марсус дип аталган җавап кайтару операцияларын башлатты. Пакистан дәүләт мәгълүмат чаралары шимбә иртәнге сәгатьләрдә Bunyan-10 Марсус операциясе башланды дип белдерде. Белдерүдә шулай ук җавап кайтару һөҗүмнәрендә Һиндстандагы шактый урын тәмик итеп алына. Bunyan-10 Марсус гыйбарәсе ныклы кырылма яисә үтеп булмаслык дивар дигән мәгънәгә ия дип әйтелде. Пакистан армиясе үз максатларының Һиндстанның Брахмос ракета саклау корылмалары белән Кашмирның Һиндстан карамагындагы Патханкот һәм Удхампур төбәкләрендәге һава базалары булуын белдерде. Reuters хәбәр агентлыгы Һиндстан хәрби чыганакларына таянып, Һиндстанның хәзерге вакытта Пакистанда һава һөҗүмнәре алып баруын әйтте. Кашмирның Һиндстан контролендәге өлешендә яшәүчеләр шактый җирдә көчле шартлау тавышлары ишетелүен белдерә. Шимбә көнне бәхәсле төбәкнең ике зур шәһәре Шринагар һәм Джамму белән Удхампур гарнизон касабасында шартлаулар ишетелде. Пакистан армиясе сүзчесе Пакистанның җавап кайтару һөҗүмнәреннән элек Һиндстанның Пакистан эчендәге 3 һава базасына ракеталар җибәрүен, әмма аларның күбесенең тоткарлануын белдерде. Бу соңгы вакыйгалар узган айда Һиндстанның Пакистанны бер кораллы үтерүдә гаепләгәннән соң арткан бәрелештәге соңгы вазгыятьне чагылдыра. Исламабад әлеге канлы вакыйгада катнашы булуын кире какты һәм халыкара тикшерү башлатырга чакырды, ләкин Һиндстан бу таләпне кире какты. Һиндстан армиясе җомга кичендәге белдерүендә Пакистан чигендәге Һиндстан штатларында Шринагарны да кертеп, Кашмирның Һиндстан карамагындагы 26 районда пилотсыз очу аппаратлары күрелүен әйтте. Һиндстан белдерүендә әйтелгәнчә, бу аппаратлар күзәтелгән һәм аларга каршы чаралар күрелгән. Һиндстан армиясе вазгыять даими рәвештә һәм якыннан күзәтелә. Кирәк дип табылган барлык урыннарда тиз арада тәэсирле чаралар күрелә дип белдерде. Төркия илбашы Реҗәп Тайип Эрдоган Рим папасы Лео 14-кә җибәргән котлау хатында Газза башта булу белән бергә гуманитар фаҗигаларны туктату өчен уртак турышлыклар мәсьәләсендә теләкләрен җиткерде. Илбашы идарәсенең X платформасында җомга көнне ясалган белдерүгә караганда Эрдоган папа вазифасына сайлануыгыз уңгаеннан сезне халкым һәм үз исемемнән чын күңелдән тәбрик итәм диде. Эрдоган мәрхүм папа Францискның региональ һәм халыкара бәрелешләр арткан чорда тынычлык һәм түземлелек, яхшы мәгълүмат булдыру тырышлыклары белән бөтен дөньяның хөрмәтен казанган күренекле дәүләт эшлеклесе булуын ассызыклады. Папа Франциск белән урнаштырган эчкерсез һәм конструктив диалогны сезнең белән дә дәвам итәчәгебезгә тулысынча ышанам. Төркия белән Ватикан арасындагы мөнәсәбәтләрне тагын да үстерүнең халыкара дәрәҗәдә түземлелекне, яхшы мәгълүматны ныгытуга һәм Газза башта булу белән бергә кешелек фаҗигаларын туктатуга мөһим өлеш кертәчәгенә чын күңелдән ышанам дип белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Birleşken Milletler Uyuşması хәзер Газзаның 70%-ка якын өлешенең Израиль гаскәри контролендә яисә мәҗбүри күченү буйрыклары кысасында булуын, бу хәлнең гуманитар ярдәм эшчәнлегенә җитди рәвештә киртә куюын белдерде. БМУ сүзчесе Фархан Хак Израиль рәсмиләрен төбәктәге хәбәрләшү өчен төп әһәмияткә ия булган фибр оптик кабельне төзекләндерү эшләренә кымшаулаган өчен тәнкыйтьләде. БМУ Рафах шәһәрендә ягулык чыганакларына ирешү өчен соңгы вакыттагы керешүләргә карамастан, критик гуманитар ярдәм чыганакларын гарантия астына алуның һаман да авыр булуын белдерә.
Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан 5 ел элек мышья һәм тере көмеш кулланып агулау максатындагы үтерү омтылышына дучар булуын ачыклады. Фидан 24 ТВ каналына биргән интервьюсында террор оешмалары белән бәйле булган бер тузакта бик югары дәрәҗәдә агулы металларга дучар булуын әйтте. Төркиянең элекке күзләү оешмасы башлыгы моңа өстәп оппозициядагы партияларны үзен көчсез кылу өчен җинаять төркемнәреннән мәгълүмат алып, аларны сәясәттә куллануда гаепләде һәм моны куркыныч юл дип бәяләде. АКШ илбашы Дональд Трамп Швейцариядә мөһим сәүдә сөйләшүләре алдыннан Кытай товарларына кертелгән 80% күләмендәге тамгахана салымын яклады. Трамп Труч социаль сәхифәсендәге язмасында бу күләмнәрнең урынлы булуын әйтте. Трамп Кытайдан импортка тамгахана салымын 145%-ка кадәр күтәреп, Пекин белән киеренкелекне арттырган иде. Кытайда АКШ товарларына үз салымнарын кертте. Ике як сәүдә бәхәсләрен чишәргә тырышканда, Америка Кушма Штатлары казна министры Скотт Бейсент Кытай икътисад министры Хэ Лефинг белән очрашачак. АКШта федераль судья Израиль-Фәләстин конфликты турында югары уку йортының студентлар газетында мәкалә язган өчен кулга алынган төрек докторанты Рүмәйсә Үстерекне иреккә җибәрү турында карар чыгарды. Судья Үстерекнең качып китү куркынышы юк дип бәяләп, аны Массачусетска кире кайтаруга һәм сәяхәт чикләүләрен бетерүгә рөхсәт бирде. Тавса университетында докторантурада укыган Рүмәйсә Үстерек миграция вәкаләтләре тарафыннан 6 атна элек кулга алынган иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы толкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Эфирдә Төркия авазы. Кайсы ата-ана кызы кояш баюын күрсен өчен күзләрен бирмәс. Бу сүзләр Крис Раевныкы. Аның кызы тумыштан сукыр. Күрү тумыштан сукыр булган сабый өчен гомумән бер төшенчә түгел. Аларның тирә-як дөньяны тасвирлау өчен бернинди визуаль хәтере юк. Алар тормышны тавыш, кагылу, ис һәм тәм ашатыялар. Ләкин искиткеч бер медицина ысулы сирәк очрый торган генетик авырудан интеккән балаларга күрү сәләтен кайтарырга мөмкинлек тудыра һәм сукырлыгын төзәтеп булмый дигән гаиләләргә өмет бирә. Бүген без ген терапиясе хакында сүз алып барабыз. Бу тапшыру 2025 елның 24 февралендә басылып чыккан медицина ачышы нәтиҗәсендә сукыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Ретина, ягъни шелтәр катлау безгә әйләнә-тирә дөньяны күрергә мөмкинлек бирә. Шелтәр катлау күзебезнең артында урнашкан, яктылыкка сизгер булган тукыма катламы. Ул камера пленкасына охшаган. Яктылык шелтәр катлауга бәрелгәндә фоторецептор дип аталган махсус күзәнәкләр бу яктылыкны баш мигезгә җибәрелә торган электр сигналларына әйләндерәләр. Шелтәр катлау нормаль эшләмәгәндә кешеләрдә күрү проблемалары булырга мөмкин. Шундый хәлләрнең берсе тумыштагы Лебер амаврозы дип атала. Ул туганнан башлап күрү начарлануга сәбәп булган җитди генетик авыру. Тумыштагы Лебер амаврозы булган кешеләрдә шелтәр катлауның яктылыкны тойган фоторецептор күзәнәкләре нормаль эшләми. Алар рәсемне, сурәтне эләктерә алмый. Бу җитешмәгән яисә зәгыйфь ген нәтиҗәсе булып тора. Шуңа күрә сурәтләр барлыкка килми. Тумыштагы Лебер амаврозы нәселдән килә. Ата-аналардан балаларына ген аша күчә. Аны китереп чыгарырга мөмкин булган ким дигәндә 19 төрле ген мутациясе бар. Тумыштагы Лебер амаврозы булган балаларның гадәттә күрү сәләте бик шикләнгән. Кайчагында алар яктылык белән караңгылыкны гына аера ала. Ләкин гомерләренең беренче берничә елында алар бу аз гына күрү сәләтен дә югалталар. Бу бер айлык булганда шул сирәк очрый торган авыру диагнозы куелган яшь кыз Ханнаның хикәясе.
Филадельфия балалар хастаханәсе белән үткәрелгән интервьюда Ханнаның әти-әнисе аның авыруы турында сөйләделәр. Ханнаның әнисе авыру турында беренче тапкыр ишеткәндә, моны тулысынча аңламауларын әйтә, ләкин Ханна күрү сәләтен кире кайтару өчен хастаханәдә ген терапиясе күргәч, барысы да үзгәрә. Ханнаның әти-әнисе әйтүенчә, бу бик гади процедура. Ул 1 сәгать тирәсе бара һәм күзгә минималь инвазив инъекция кертелә. Дәвалау зарарланган генның сәламәт күчермәсен күз артына инъекциялау ярдәмендә башкарыла. Максат ялгыш генны сәламәт генга алмаштырып, шелтәр катлауның яктылыкны сизү сәләтен яңадан башлату. Ләкин Ханнаның хикәясе бердән-бер түгел. Тумыштагы лебер амаврозы белән авырган балалар дәваланганчы яктылыкны караңгылыктан гына аера алалар иде. Терапиядан соң исә алар йөзләрне таный, әйберләрне аера һәм хәтта төсләрне күрә башлый. Кайбер балалар укырга һәм язарга да өйрәнделәр. Күп кешегә бу гади нәрсә булып тоелса да, бу балалар өчен буларны моңа кадәр күз алдына да китереп булмый иде. Бу процедура Лондондагы Great Ormond Street хастаханәсендә дә башкарылды. Хирурглар АКШ, Төркия һәм Тунистан 1-2 яшьлек балалар белән эшләделәр. Англиядә бу тикшерүләрне Мортфилс күз хастаханәсендә шелтәр катлау хирургы һәм UCL офтальмология институты профессоры Джеймс Байнбридж алып бара. Ул нәтиҗәләрнең бик өметле булуын белдерә. Гаиләләр берничә атна яки ай эчендә үзгәрешләрне күрделәр. Хәзер Англия тикшерү төркеме балалар санын арттырып, эшчәнлеген тагын да киңәйтә һәм бер көн бу дәвалау усулы генетик сукырлыктан интегүчеләр өчен киң таралыр дип өметләнә. Моннан тыш, UCL-дагы төркем һәм партнерлары бу терапияны лицензиялау өчен бик тырышалар һәм тиздән ул Англия һәм бөтен дөнья балаларына биреләчәк дип өметләнәләр. АКШта азык-төлек һәм дарулар идарәсе тумыштагы лебер амаврозы өчен күренү торгызучы Luxturna исемле ген терапиясын раслады. Бу процедура балаларга кабат күрергә булыша, аларга әти-әниләрнең йөзләрен һәм күзләре булган күпчелек кеше өчен гади булган әйберләрне күрергә мөмкинлек бирә. Ләкин иң мөһиме, бу аларга үз-үзенә ышаныч һәм бәйсезлек бирә. Аларга моңарчы күз алдына да китереп булмаган дөнья ача. Бүгенгә менә шулар, тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу тапшыру ТРТ Wordта басылган медицина ачышы нәтиҗәсендә сукыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Български език на радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye radyoda. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdje Radio Glas Türkiye. Gedar Radio Muriat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este é Radio Voz da Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Мең еллыкның беренче ширеге.
Яңа 1000 еллыгының беренче 25 елында булып узган мөһим вакыйгалар. Авропа Берлегенең нигезләрен тәшкил иткән һәм 1950 елда Роберт Шуманның кыйткада тынычлыкның урнашу өчен Берләшкән Авропа фикерен тәкъдим иткән тәүге көн булган 9 май Авропа Берлеге әгъзалары тарафыннан Авропа көне дип котлана. Авропа Берлеге яңа 1000 еллыкның башында 2000 елның 9 маенда Авропа көненең 50 еллыгын яңа киңәю дулкынлы планнарының йогынтысы белән күркәм котлаулар белән уздырды. Брюссель җитәкчелегенең яңа гасырдагы беренче максаты элекке Варшава килешүе илләрендә берлеккә әгъза итеп кабул итеп, сәяси һәм икътисади көчен кыйтканың көнчыгышына таба киңәю булса. Ләкин үтеп барган 25 елда киңәю дулкыны яңа проблемаларны да алып китерде. Англияның берлектән чыгуы, Украина-Русия сугышы, энергия кризисы, качакларның күбәюе сәбәп булган радикаль милләтчелек агымнары һәм хәзер инде Америка Кушма Штатлары башы Дональд Трампның тамгахона таможня тарифларына нигезләнгән икътисад сәясәтләре һәм НАТОга карата тәнкыйтьләүләре Авропа Берлеген Авропа көненең 75 еллыгында катлаулы имтиханнан уздыра. Авропа Берлеге 9 майны Авропа көне буларак котлаган булса, Авропа кыйткасындагы икенче бөтен дөнья сугышын Берлинны алып бетергән Советлар Берлеге исә 9 май датасын җиңү көне дип котлый. Адольф Гитлерның үз-үзенә кул салуыннан соң Германияны шартсыз рәвештә тәслим алган Советлар Берлегенең дәвамчысы булган Русия Җумһуриятының 2005 елның 9 май көнне оештырган җиңү көне котлауларында халыкара дәрәҗәдә катнашулар булды. Илбашы Путинның кунагы буларак Америка Кушма Штатлары президенты Джордж W. Буш, Кытай илбашы Ху Чинтау һәм Франция дәүләт башлыгы Жак Ширак белән бергә 21 дәүләт һәм хөкүмәт башлыгының Русиягә китүе Мәскәүдәге котлауларны лидерлар саммитына әйләндерде. Советлар Берлегенең икенче бөтен дөнья сугышындагы җиңүен котлау өчен Германия канцлеры Герхард Шройдерның да Мәскәүгә китүе исә илендәге чиктән тыш милләтчеләрнең кискен реакциясына сәбәп булды. 2005 елның 10 май көне илбашы Михаил Саакашвилинең кунагы буларак Гürҗистанга, Грузияга килгән АКШ илбашы Джордж W. Буш бомбалы һөҗүм омтылышыннан чак кына исән калды. Буш Грузия хөкүмәтенә яклау белдерү өчен Саакашвили белән бергә Тбилисидәге Азатлык мәйданындагы митингда катнашты. Илбашы Буш мөнбәргә чыккан чагында Владимир Арутуньян исемле һөҗүмче мөнбәргә таба граната ыргытты, ләкин бомба шартламады һәм һөҗүмче вакыйга урыннан качып китте. Грузия Гürҗистан полициясе тарафыннан калган өендә тотылып кулга алынган Арутуньян мәхкәмәдә гомер буе төрмәгә хөкем ителде. 2001 елның 6 май көнне 1400 еллык ислам тарихында тәүге бер вакыйга булды. Ватикан дәүләт башлыгы сыйфаты белән Студияга рәсми сәфәр ясаган христиан католик дөньясының дини лидеры Папа II Джан Паул Димәштәге Әмәви мәчетенә барды. Мусульман җәмәгатенең сөю һәм шатлыгын җиткергән мизгелләре белән мәчетне караган Папа II Джан Паул Димәшк стадионында оештырылган дини җыенда исә
Төбәктә тынычлыкның урнашуы өчен мусульманнарның, христианнарның һәм яһудларның бергә эшләүнең зарурлыгына басым ясады. Бөек Британ Берләшкән патшалыгы белән Канада, Австралия һәм Яңа Зеландия белән бердән инглиз милләтләр берлеге әгъзасы 14 илнең патша бикәсе булган. Икенче Елизаветның үлеменнән соң иң зур улы Галлер принцы Чарльз һәм хәләл җефете Камилла өчен 2023 елның 6 май көнне 203 илдән 2220-дән күбрәк катнашучы урын алган Тош кию тантанасы үткәрелде. Патшабикә Елизаветның 70 ел 214 көн дәвам иткән патшалыгыннан соң тәхеткә утырган һәм 3-нче Чарльз исемен алган яңа патша Тош кигән чакта 75 яшендә иде. Дөнья күләм танылган төрек сопрано Лейла Генджер 2008 елның 10 май көнне 80 яшендә вафат булды. Бик күп илдә Ла Дива Турка дип танылган Генджер 20 гасырның иң мөһим сопраноларыннан берсе буларак дан шөһрәт казанган иде. Түрк киносының һәм театрының уста исеме Зәки Алася 2013 елның 8 май көнне 72 яшендә вафат булды. 1959 елда театр сәхнәсенә адымын ясаган Халдун Танер, Әхмәт Гөлхан һәм Метин Акпынар белән төзегән Деве кушы кабарет театры белән тамашачы белән очрашкан Зәки Аласяны киң катлам төркемнәргә танытучы исә ак пәрдә булды. 1973 елдан бирле кино фильмнарда уйный башлаган Зәки Аласяның Метин Акпынар белән төзегән уртаклык түрк киносының онытылмас дуэты буларак истә калды. Дуэт роль уйнаган авылдан төштем шәһәргә, кая карый бу адамнар, Арыслан абый һәм Нефть патшалары фильмнары касса рекордларын куйган булса, Зәки Аласяга 1998 елда дәүләт сәнгатьчесе исеме дә бирелде. Мен еллыкның беренче ширеге. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Яршан интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK
33, Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar bütüçük işareti trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.